Сәлем дуслар. Мені шаян пластилинны сағындығызмы? Мен сағындым. Чөнки сезнең белән вакыт бик тиз һәм файдалы үтә. Бүген без йорт хайваны әвәләрбез. Аның турында барлык балалар да хыяллана. Шушы бәләкәчне ясар өчен безгә бик күп соры, бераз гына ак, кара пластилин кирәк булачак. Пластилинны кисәргә ярдәм итә торган җайланма, стейкны да онытмагыз, һәм тагын учлы агач таякчыкны да барлап куябыз. Без йомшак соры төсле песси баласын ясаячакбыз. Аның белән тизрәк уйныйсың киләме? Алайса, тизрәк пластилинны алабыз да әвәли башлыйбыз. Пластилинны дөрес итеп алдан әзерләп куйсак, уңышыбыз да зуррак булачак. Шуңа күрә хәзер соры төсле пластилинны алыгыз да минем арттан кабатлагыз. Бармакларны эшкә җигәбез. Менә шулай кишер сыман итеп әвәлибез. Алда дәвам итәбез. Хәзер берничә кисәкне алабыз да калын һәм кечкенә буйчыклар тәгәрәтәбез. Бу аның тәпиләре булачак. Урта гасырда Казанда сугышчы песиләр яшәгән. Алар йортларны тычканнардан саклаган. Хәтта Санкт-Петербургтагы кышкы сарайны кимрүчеләрдән коткарып калганнар. Дуслар, булып чыгамы? Дәвам итәбез. 2 кисәкне аерып читкә куеп торабыз. Хәзер песи баласының гәүдәсен ясыйбыз. Соры төсле пластилинны кулда бик яхшылап җылытабыз да тамчыга яки яфракка охшатып әвәлибез. Кем нәрсәгә охшатып ясар икән? Фантазияны эшкә җигегез. Шулай да бу сыгылмалы биюче тамчы кебек. Безнең песиебездә нәкъ шундый булачак. Тик тормас һәм өлгер. Җир йөзендә барлыгы 600 миллионга якын йорт песиләре бар икән. Песиләр баллы тәмне туймыйлар. Шуңа күрә тәмле кәнфитләрегез белән бүлешмәсәгез дә була. Рәхәтләнеп үзегез авыз итегез. Тамчыга охшаган шулай бит дусларым. Менә шулай бармаклар белән төзәткәләп чыгабыз. Песиләр бик матур һәм зифа буйлы. Безнең нәниебез дә шундый булачак. Яңа дустыбызның йөзе буласын билгеләр өчен башта аның колакларын ясап куйык. Бик зур булмаган соры пластилинны алабыз да, аннан шарчык ясыйбыз һәм өскөлешен бармаклар белән кысып куябыз. Менә шундый кызыклы 3 почмак барлыкка килергә тиеш. Шулай итеп башына беркетәбез. Афәрин. Икенче кисәк белән дә нәкъ шулай ук эшлибез. Чөнки песиләрнең колаклары 2 була. Песиләрнең колаклары эчендә махсус кисәләр була. Алар тире катламыннан һәм һава мендәрчекләреннән тора. Бу кисәләр песигә тавышны яхшырак ишетергә һәм кемнеке икәнен белергә ярдәм итә. Менә нәниебезнең колаклары әзер. Шәп булды бу. Мине тизрәк тагын да матурлагыз дип мырылдый песиебез. Шуңа күрә тизрәк эшне дәвам итик. Хәзер пластилиннардан матур тәпиләр әвәлик. Күз алдыгызга китергез. Дустыбыз ял итергә уйлаганда сул тәпие белән кәләфигә сыланган, арт аягын бер-бер өстенә куйган. Уң тәпие белән безгә сәлам бирә икән. Буламы? Нәфисрәк килеп чыксын өчен аның бер сире бар. Тәпиләрнең бер өлешен нечкәрәк ясыйбыз. Икенче ягын зуррак итәбез. Койрык турында да онытмыйк дусларым. Юқарак эше белән сыныбызга беркетергә кирәк. Калын өлеше песинең купшы койрыгы булып күренеп торачак. Песиебез тагын да мөләйимрәк күренеп торсын өчен урта өлештән бераз бөгеп куйсак та була. Менә шулай. Матур. Дигез. Менә булды. Соры төс бетте. Димәк, вак детальләргә күчсәк тә була. Ак төсле пластилинны алабыз да, түгәрәклибез дә ясый итеп әзерләп алып куеп торабыз. Кабат ак пластилинны алабыз һәм 2гә бүләбез. Берсен читкә куябыз, икенчесен әвәлибез. Түгәрәкне ничек ясарга икәнен беләсезме? Менә булай, бармаклар белән. Шәп. Нәтиҗәдә яссы зур түгәрәк килеп чыга. Кабат ак пластилинны алабыз да 2гә бүлеп, тагын түгәрәкләр ясыйбыз. Кагаз битенә куябыз, алар безгә тиздән кирәк булачак. Кызлар, малайлар, безне крем пластилин күптәннән көтеп тора икән бит. Әйдәгез, аны алабыз да 2 яссы шарчык әвәлибез. Менә ул. Алар безгә күз ясаганда кирәк булачак. Бер кетеп тә куябыз. Менә берсе. Һәм инде
икенчесе. Достыбызның колакларына карап ориентлаштык. Алай җиңелрәк була. Ура! Алга таба дәвам итәбез. Ак шаршыкларны алабыз да, аларны крем пластилин өстенә ябыштырабыз. Булды, шәп. Шаяннар, песиебезнең битен һәм мыекларын ясарга вакыт җитте. Аның өчен безгә ак пластилин кирәк булачак. Менә ул. Шулай итеп алдан әзерләп куябыз, карыйбыз. Булды. Әлегә кырыга алып куйык та, песинең телен ясыйк. Менә шулай кызыл шаршыкны әвәлибез дә ябыштырабыз. Бит өчен әзерләп куйган пластилиннар дөрес булганын карап алырга онытмагыз. Песинең тел зурлыгы дөрес микән? Карагыз. Кызыл пластилинны ябыштырабыз, аның өстенә акларын. Менә шулай алты өсле борынга да чират җитте. Алты өсте пластилин алабыз да, өч почмак ясап, күзләр мыеклар арасына урнаштырабыз. Афәрин, достым. Хәзер шушы пластилин белән оң тәпине һәм колакларны бизәрбез. Менә тәпигә ябыштырабыз. Әвәлибез өч почмак ясыйбыз да, менә бунда бер колакка, һәм инде икенче колакка ябыштырып куябыз. Сәлам, менә бит, бик матур булды. Безнең достыбыз бик тәмләп ашаган ди. Шуңа күрә аңа мөлаем эш ясарга кирәк. Менә, булды. Шәп. Ой, әпсикәйнең күзләре ак калачакмы? Юк, әлбәттә. Тизрәк кара пластилинны алыйк. Аны 4 өлешкә бүләбез. Икесен каш, калган икесен күз карасы өчен кулланырбыз. Хәзер кашларны ябыштырабыз. Менә. Беренче каш. Һәм икенче каш. Булды. Күз карасын урнаштырыр өчен урын ясыйбыз. Ак таякчык белән билгеләйбез дә, кара пластилинны шунда беркетәбез. Борын куышлыкларын да ясыйк. Менә шулай. Бик матур килеп чыга. Әйеме, дусларым? Сезнеке дә шулаймы? Матурмы? Хәзер стейк белән псикәйнең йонын кабартабыз. Сызыклар сызабыз. Гәүдәсенә, койрыгына, тәпиләренә. Дуслар, күрегез әле. Бигрәк матур пси килеп чыкты бит безнең. Шәп. Мин сезнең белән саубуллашам. Хуш-хуш.